Сестричка Рәйсәнең иң әүвәл башына килгән бу уй Сәлихә апайны туган көне белән котлау. Уйлап йөргән дә, без үзебезнең котлауларны аңа карарга җибәрәбез бит диеп, Сәлихә апайның үзен дә котларга кирәк диеп. Аның көнен дә Сәлихә апайның үзеннән сораганда, белгән һәм безгә җибәрде. Нәрсә тәкъдим итәсең дигәч, берәр нәрсә уйлап чыгарырсыз әле YouTube'та диде. Менә уйлап чыгардык та. Мин Фәрдиләгә хәбәр иттем, Сәлихә апайның кызы. Ә Фәрдилә Сәлихә апайның оныгы, Диләрәнең кызы Алиса белән бергә матур иттереп, менә нинди котлау видеосын ясадылар. Балаларың һәм туганнарыңнан котлау. Җәйнең иң матур аенда ромашкалар чәчәк аткан, җиләкләр җитешкән чорда дөньяга Сәлихә исемле матур кызчык аваз сала. Кадергәлиев Кәшәф белән Зәкия гаиләсендә сугыштан соң икенче бала булып дөньяга килә ул. Киров урманнары матур һәм киң булса да, туган яклар сагындыру сәбәпле 1948 елда атларына утырып туган якларына Вахиткә юл тоталар. Тынгысыз йөрәге урын таба алмаган Кәшәф бабабыз 1950 елларда гаиләсе белән Иштуганга күчеп яшәп ала, 1952 елларда Вахиткә кире кайтып яшиләр һәм инде 1960 елда Киров өлкәсенә күченеп китәләр. 6 классны бетергән Сәлихәбез Киров өлкәсенә күчкәч, барыбер русча белмим дип мәктәпкә бармаска карар кыла. Шул вакытларда әнисе Зәкия авыртып китә һәм озак кына больниста ята. 13 яшьлек Сәлихәбезнең кулында үзенең кече энекәшләре, сеңлекәшләре кала. Аларны карап, ашарга пешереп, йорт-җирне алып барырга туры килә аңа. Бер эштән дә курыкмый безнең Сәлихәбез. 15 яшендә дуңгызларны карарга дуңгыз фермасына эшкә бара. Шунда 5 ел эшли. Шул дәвердә вечерный школага укырга кереп, урта белемне алып чыга. Аннан 20 яшендә 2 ел почтада эшли. Күрше-тирә авылларга гәҗит хатлар тарата. Җәен Сәбиттә, кышын ат белән йөри. 8 чакрым ара була ул, урман эченнән йөри торган ара була. Төрле хәлләр булгалый дип сөйли әбиебез. 23 яшендә Нижнекамск шәһәренә эшкә күчеп китә. 1 ел Нижнекамскда стройкада эшли. 1 ел Яросlavlьдә яши. Шунда заводта вулканизатор белемен алып чыга. Һәм инде 1973 елда авылга кунакка җәйгә кайта. Һәм шул кунакка кайту бөтен тормышын үзгәртеп тә куя әбиебезнең. 3 көнгә сабан туйга дип кунакка кайткан әбиебез безнең бабабызга кияүгә чыгып, шушы үзенең Вахит авылында, әти-әнисенең туган авылында кияүгә чыгып, тормышка чыгып кала. Кияүгә чыгуга беренче 3 елын әбиебез почтада эшли. Аннан соң инде фермага эшкә менә. 30 ел буе фермада хезмәт куя әбиебез һәм шуннан пенсиягә чыга. Бабабыз Вахит белән әбиебез Сәлихә 3 бала тәрбияләп үстерәләр. 2 кыз, 1 ул. Бүгенге көндә әбиебез улы Фәритнең гаиләсе белән төп нигездә яши. Һәм без барлык балалары, оныклары, туганнары, якыннары аны туган көне белән тәбрик итәбез. Һәм шушы җылы сүзләрне җиткерәсебез килә. Кадерле әбиебез, сине шушы олы зур бәйрәм белән тәбрик итәбез. Сиңа туган көндә бары тик иң җылы теләкләр генә һәм иң беренче чиратта рәхмәт сүзләре җиткерәсебез килә. Рәхмәт сиңа якты йөзең, җылы кочагың, тәмле чәйләрең өчен. Әле алга таба да бик күп еллар шулай безне каршылап, тәмле чәйләреңне ясап, хәлләребезне белешеп, бергә яшәргә насыйп итсен Ходаебыз. Әни, без сине бик яратабыз. Барсы өчен дә сиңа бик зур рәхмәт. Әле безнең белән тагын бик озак еллар шулай бергә яшәргә язсын. Без сине яратабыз. Туган көнең белән! Әни, сине туган көнең белән котлыйм, чын күңелдән. Сиңа тазалык, саулык, бергә озак гомерләр яшәргә язсын. Әни, сине туган көнең белән котлыйм. Сиңа бәхетле тынычлык телим, кавышма. Ки безгә ярдәмче булып, шулай озак яшәргә язсын. Әби, сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйм. Сиңа изге теләкләр, саулык, сәламәтлек, тыныч хатлык телим. Әби, сине туган көнең белән котлыйм. Сиңа бәхет, шатлык, озын гомер телим. Шундый көрәш йөзле, бәхетле,
Шот күңелле әби булып калып без сине яратабыз. Biz seni doğal günün beşin kumurdan kutluyoruz. Hem sana kireçekte. Ebi, selamet bulkan biz zaklaşır. Әби, бәхетле бул. Әни без сине яратабыз. Şirok kumurdan kutluyoruz. Апа, мен сине туган күнең белән тәбрик итәм. Тозалык, тынычлык, озын гомер телим. Балаларың белән, ыныкларың белән, туганнар белән бер-беребезнең хәлен белешеп, бер-беребезгә кунакка йөришеп, озак-озак еллар яшәргә насыйп булсын. Син бит, Салиха апа, миңа олы апай урынына калдың. Мин сине бик яратам. Сәлам, Салиха апай. Туган көнең белән сине тәбриклим. Озын гомер, сәламәтлек. Тагын нәрсә әйтим. Ең изге теләкләр белән наил булырмын мин, яме? Салиха апа, хәйрле көн. Туган көнем белән котлыйм. Бәхет, тауфик, тазалык, озын гомер. Әйбәтләп татарча әйтә алмыйм. Котлауларны шуңа урысча әйтәм. Чтобы все было хорошо в семье, в душе, в теле, чтобы родные любили, ценили, уважали, чтобы так же, как до этого времени нас открыто, с душой, с полными столами встречала в гости и провожала из гостей, с гостинцами. Очень приятно к вам приезжать. Мы рады, что вы у нас есть, Салиха апа. Живите долго, счастливо, успешно. Радуйте и радуйтесь. Кырагый, сине туган көнең белән котлыйм. Сәламәтлек, тазалык бирсен. Балаларыңның игелеген күреп, куанып, шатланып яшәле. С днем рождения, желаю тебе здоровья, счастья, долгих лет жизни. Оставайся всегда такой подвижной, активной. Будь здоровой и счастлива. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салиха апа, сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа хәерле гомер, сәламәтлек биреп, алга таба да балаларыңның, оныкларыңның, киленнәреңнең, кияүләреңнең шатлык барышларыңны күреп яшәвеңне телибез. Мин дә шул теләкләргә кушылам. Туган көннәрен беләсең. Эй, туктагыз, бездә монда бит. Сәлам. Кадерле туганнар, инде бик күп матур сүз әйткәннәр, без ишеттек. Әлбәттә, молодцы булдырасыз. Без дә кушылабыз. Әлбәттә, без дә кушылабыз. Ин изге котлаулар, Салиха апа, бездән. Безне бик яратабыз. Чын күңелдән котлыйбыз сине. سبحان العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا يموت سبحان القدوس شرف الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. سبحان الله. Туган көнең белән әниебез, әмиебез, апабыз, Салихабыз, кадерлебез. Туган көнең белән сине. Бик зур рәхмәт, кызлар. Фәрдилә һәм Алиса. Менә нинди матур видео ясаганыгыз өчен иң якын кешегезгә. Салиха апай, безнең әниебез Миңнегөлнең бик якын туганы. Салиха апайның әнисе Зәкия апай белән безнең әнинең әнисе Хәтирә абыстай бер туганнар. Әйе, әле дә хәтердә Салиха апайыбыз кунакка кайтып, авылыбызның бер бик кул остасы, балта остасы диләр иде инде. Яруллин Вакыйф җизнигә кияүгә чыкты да, авылда калдылар. Мин уйладым инде, нишләрләр инде булар бу авылда дип, шәһәр кызы. Әнә ничек рәхәтләнеп, шаулатып, гөрләтеп яшиләр алар. Шушы Күкмара районы Вахит авылында. Шулай итеп, монда мин кайткач,
Безнең никахка да апай белән шул миннән апай белән Миннебай җизнәй төште. Хөснияниның ике сеңлесе ирләре белән бүтән кеше юк. Туе никахы шулай. Менә шунда яшәдек тә яшәдек. Менгән сайын апай бер төшмисең, аның вакыты юк. Аның балалары да күп, кеше дә күп, эш тә күп. Йомыш белән төшсә, ишек тоткасын тотып кына торадыр. Китәсе бар, китәсе бар. Төшенә утыр инде әзрәк, иркенлә дисәң, сеңнең үзең менәме дидер. Мин менәм инде, бүтән минем монда әни юк, әти юк, бер туганнар юк. Постоянно менәм. Ну, нишисең? Шулай итеп, үзеңмен. Барыбызны да бик якын итә Салиха апай. Без дә аны бик яратабыз, якын итәбез. Әле хәтердә әле Салиха апайның почтальон булып эшләгән чаклары да. Безгә кереп, шәйләр эчеп, әниебезне шатландырып, сөйләшеп утырганнары. Аннары почта йөри башладым. Почта таратканда, җизнәй капка төбендә торадыр, как обычно. Кер, балдыз, кермичә китмәям, апайым көтеп тора сине дидер. Вакыт юк бит инде, пенсияләшәсем күп, көн кыска. Вакытың булмаса 5 минут торасың, вакытың булса булган хәтле торасың ки, үзеп китәсе түгел капкадан, капка кырыннан яме дидер. Әнә шуның өчен ул капка кырыннан мин бик үзеп китмим. Барбер керәм мин анда хәзердә. Рәхмәт. Менә аның сүзе ул. Кер-кермичә узма, капка төбеннән узып китәсе түгел яме дидер. Апаң сине көтеп тора дидер. Шулай итеп, кунакка да кайтадыр. 5 яшьлеге йөрүстем, мен кайтканда берсендә. Куралган инде мин зиннәтле кимона күлмәк, кап-кара бөтен җир. Кудрявый чәч. Кудрявый чәч. Рөстәм курыкты, 5 яшьлек берничек килми миңа. Пич арасыннан теге иски дә яле. Булай итеп кенә карый да кирегә йөгерә. Башын тыгып кына карый да кирегә йөгерә. Аннары яланды инде. Аннары инде Рәйсә бик булышты миңа монда кайткач. Рәйсә бик төшәдер юл миңа монда. Рәзилә инде ул шул арада кияүгә китте. Нигә кайсы Шәмәдәндә дә Салиха исемле туганнары булган. Кайсы Салиха апай кайтты дигәләр икән инде. Кайсы теге җыштыра торганымы дип сорыйлар икән. Мин күрәсең җыштырганмындыр инде. Шәмәрдәннеке төшәдә китә генә инде. Нә теге җыштыра торганымы дип сорыйлар икән. Шулай итеп мин анда күп кунак булдым, рәхмәт, безне берсеннән дә калдырмадылар. Бөтенесенә дә. Синең туйга да бардык. Рәйсә туена да бардык. Рәзиләнекенә дә мендек. Рафикларга Комил малай өйләнгәч монда ясадылар туй Комил малайына Фәритләр менде. Рәхмәт. Тәтәбез дә бик ярата Салиха апайыбызны. Барыбызның да хәлләребезне дә белеп сораштырып тора Салиха апай. Бүгенге көннәрдә дә Рафик абый кунаклар җыганда да сезне чакырды. Күбебезнең туйларында да булдыгыз Салиха апай. Җизни белән бик якын. Кадерле туганыбыз Салиха апай, рәхмәт әти-әнигеңә, сине тудырганнарына, рәхмәт нәселегезгә. Бик зур рәхмәт әби-бабайларыгызга, Исрафиловларның 3 кызын әниебезне, Миннур апайны һәм Альфинур апайны караганнары өчен. Рәхмәт Габделхак абыйга. Рәхмәт бар дөньяны бар кылучы Аллаһы Тәгалә безгә. Безнең барыбыздан да шиксез рәхмәтләр сиңа. Гелдә рәхәт яшә, иркенләп, үз өеңнең түрендә, балаларың хөрмәтендә. Сиңа барыбыздан котлаулар, җырлар аша барып керсен, йөрәгеңне җылытып, шатландырып. Шатлык бит ул үзе дәвалаучы хис. Җырчылар Миңнебай нәселе бит. Без Камил Миннекаев.
Салиха апай, сине туган көнең белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сиңа бу дөньяда иң мөһиме тынычлык, тазалык, саулык. Шушы үзебезнең якты илебездә тыныч тормышта озын гомер телибез. Рафик Миннекаев. Рәзилә, Миңнебай Миңнегөл кызы. Кадерле туганыбыз Салих апай, сине туган көнең белән котлыйбыз. Иң изге теләкләр бездән, Фахретдиновлар гаиләсеннән. Һәр вакытта да бик ярдәм итәргә генә тырышучы иң олы апайыбыз, безнең күгәрчен нәселен дәвам иттереп, безгә дә бик якын туган итеп, безнең белән гел аралашып, безгә гел ярдәм итеп торуың өчен, хәлләребезне белеп торганың өчен иң зур чиксез рәхмәтләр сиңа. Үзеңә сәламәтлек, шатлык, гел балаларыңның куанычында, татулыкта, туганчылык хисләре белән һәр вакытта да барыбыз бергә шушлай тату булып, озак яшәргә язсын. Бәхетле бул, Салих апай. Рәхмәт сиңа булуыңа. Рәйсә, Миңнебай Миңнегөл кызы. Гаилә бәхетем дөньяда иң зур байлыгым минем. Балаларым, аналарым шатлыкта яши бүген. Эй, син кызым, күз нурым, яктыртасың дөньямны. Алсу нурларга күмәсең сафландырып син аны. Эй, син кызым, Сафиям, яктыртасың дөньямны. Алсу нурларга күмәсең сафландырып син аны. Кадерле әниебезнең бик якын булган туганы Салиха апайыбыз. Туган көнең белән сине, сиңа нык сәламәтлек, гел шатлыклар гына. Мул иркен рәхәт, җиңел тормыш телибез. Син бик иҗади кеше. Иҗади чишмәң һәр вакыт челтерәп агып торсын. Тирә-ягыңда гел шатлыклар гына булсын. Балаларың хөрмәтендә оныкларыңа сөенеп, безне дә шатландырып, озак итеп яшь әле, Салих апай. Рәүилә Миңнебай Миңнегөл кызы. Туганнарымның теләкләренә дә кушылып, ул теләкләрнең барысын да чиксезлеккә хәтле киңәйтеп, зурайтып, үзеннән дә өстәп, Салих апай, сиңа иң яхшы теләкләрем
Безнең барыбыздан да һәмминнән шатлыкта, рәхәттә, бәхеттә яшә Салих апай. Миңнекаев Рөстәм Миңнебай улы. Хөрмәтле Салих апай, син миңа инде әнидән кала иң якын, иң хөрмәтле олы кеше булдың. Без Гүзәлия белән кавышкач та, син безгә тормышта киңәшләрең белән бик зур ярдәмче булдың һәм булып каласың. Аллага шөкер, аралашып, рәхәтләнеп бергә яшибез. Сине шушы олы бәйрәмең, туган көнең белән тәбрик итәсебез килә. Сиңа сәламәтлек, тыныч, рәхәт тормыш, оныкларының, балаларының куанычын күреп, кил дә шулай безнең белән аралашып, безгә киңәшләрең белән ярдәм итеп, бергә яшәргә язсын. Һәм шушы бәйрәмеңне тагын да тулыландырып, матурлар тур өчен үземнең яраткан җырым, инде әнигә багышланган җырым, инде син дә минем әни урынында булгач, син дә ярап тыңларсың дип, шушы җырым белән тулыландырып җибәрәм котлавымны.
карыйсыман елмайып. Салих апай, әйе, хәзер үзеңнең кем икәнеңне, безгә ничек туганыңны, туган елыңны һәм исем фамилияларың белән. Әйе, мен башлап китерергә кирәк. Мен Кадыргалиева Салиха Кашаповна, кыз вакытта. Минем әни Гарифулла кызы Зәкия, Күгәршин Гарифулласының. Әнинең опайы Хатир опай бер туган улы опасы. Ул минем тетка була инде, әйме? Безнең әби. Әйе, ул сезнең минем опайның әнисе, әбиеләр була Рауиләләрнең. Менә шул монда авылга кайттым да, кияүгә чыктым. Хәзер мин Яруллина булып яшәдем монда. 1947 елны мен сугыш арты баласы яшәдем, шулай әйбәт яшәдем. 3 балабыз бар ана. 2 кыз, берсе Казанда кияүдә, берсе Янилдә кияүдә. Малай өйдә килен Шуша авылныкы, ана шул Рашид абыйның инесинде ул Кадир шуның кызы. Неге Альбина. Хәзер инде Булат быел менә хәзер защища итәргә тиеш диплом укып бетерә. Данир 3нче курсын укый медучилищеның. Бүтән 2 баламында. Диләрәнең олы кыз Диләрә, кызы МФСда Казанда эшли, кияүдә. Фәрдиләсе тагы Казанда, ансы пока эшләми. 2 баласы бар, игезәкләр. И мужиги ЖКОда инженер-механик шунда, шундый бер кеше инде. Менә шулар гына. Рәхмәт. Тормышлар, Аллага шөкер, бик канәгать тормыштан. Монда кайтып ялгышмадым, бик начар тормадым. 18 ел тордым карчык белә. 25 ел торам килен белә. Әйбәт расстояние да арада. Арада 8 ел үзем как хозяин тордым. Вакыт начар булмады, эшмәде, кыйнамады, кумады. Аның кийиннән торсаң ул бик яхшы кеше булды. Видеоны эшләп бетергәндә абыйбыз Минекаев Рафик Миннебай улыннан, гаиләсеннән котлау килеп төште. Салих апай, синең туган көн бәйрәмеңә багышлап, Салих апайыбызны, игезәк оныклары Алмаз белән Азалияны туган көннәре белән ихлас котлыйбыз. Бу Фәрдиләнең балалары һәр вакыт туганчыл, ярдәмчел, ачык, киң күңелле, якын туганыбыз. Салих апага җан тынычлыгы, тән сихәтлеге, бәхетле тормыш телибез. Балалары, кияү, килен, анаклары янәшәсендә күңел җылысы, ихтирам тоеп, хөрмәткә күмелеп, игътибар һәм кайгыртучанлык сизеп, тыныч гомер итүен теләп калабыз. 5 оныгыңның бәхетле, тәүфиклы, акыллы, тәрбияле, инсафлы, тәртипле, мәрхәмәтле булып, кешеләргә кирәк булып яшәүләрен, әти-әниләренең, дәү-әниләренең нәсел руының горурлыгы, йөзек кашы булуларын күреп куанып яшәрбез дип ышанып калабыз. Хөрмәтле Салих апайбыз, зур тату гаиләңнең нуры, ай кояшы егезнең җаны булып, озак еллар безне сөендереп, күршеләргә, якын тирәгә яхшы тормыш үрнәге күрсәтеп яшәргә насип булсын. Ходай күршеп, Миннекаевлар, Сагировлар, Аджиевлар гаиләләре яңадан да шалтыратып, Камиловиның котлауларына кушылып, мин Сарапайда котлады туган көнең белән сине, Салих апай. Салих апай, сине чын йөрәктән туган көнең белән котлыйм. Камилгә кушылып, сиңа озын гомер, нык сәламәтлек, балалар хәсрәте күрмичә, внуклар белән, балалар белән озын-озак әле яшәргә язсын.
очрашырга язсын, я Рабби Ходаем. Сиңа бик зур рәхмәтләр әйтәсе килә, кайткан саен кунак итәсең, чын күңелдән туган көнең белән сине. Иң яхшы теләкләр белән мин Сара. Камил кушылам. Ул миңа кушыла инде. Сестричка Рәйсә үзенең Кояш ансамбле белән һәм Рөстәм энебез зур сәхнәдән җырлайлар. Бәхеттә, шатлыкта җырын. Бүген ул җыр бары тик сиңа багышлана. Кадерле туганыбыз, Сәлихә апайыбыз, 29 июнь 2024 ел бәйрәмең белән, Сәлихә апай. Озын гомер, сәламәтлек, шатлык кылы, һәр бер тормышыңның мизгелләре гел рәхәттә, рәхәтләнеп яшәүдә булсын. Кадерле Сәлихә апайыбыз, туган көнең белән!